Яңалыклар чыгарылышын ислам динин кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә белән дәвам итәбез. Сүзне коллега Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле тамашачылар, дин кардәшләр. Бу атнада Зәкят Хәйрия фонды Казан шәһәре Идел буе районында урнашкан Восхождение үзәгендә тәрбияләнүче сәламәтлеге шикле кешеләрнең хәл-әхвәлләрен белергә барып, Рамазан ае күчтәнәчләрен тапшырды. Хәзер шушы көннәрдә узган ифтар мәҗлесләрен барлап узыйк. Милләт йортында Туфан ага Миңнуллин истәлегенә багышланган ифтар мәҗлесе узды. Туфан ага белән бергә барып, аның туган якларында яза идек бит инде. Һәм инде ул минем дә Биектау җирләренә барып, үзенең матур гына сандугач ясагалар йортлар салып, бергә бит шунда яшәрбез дигән идек. Китеп барган көнендә дә икесе көнне ул безгә килергә тиеш иде. Әмма ләкин китеп барды. Һәм минем шунда әйткән сүзем бар иде: Туфан абый, мин синең рухыңны бер кашында онытмам әле дип. Рәшит Вахапов исемендәге фонд тарафынан ифтар мәҗлесләре уздыруда елда үткәрелә торган күркәм гадәткә әверелде. Балачагымның иң кадерле, иң татлы истәлеге ул уразайы. Чөнки минем әбием абыстай иде бит. Һәм миңа әти тарафыннан бурыч куелды, әбине ифтарга алып бару һәм алып кайту. Ул гына түгел, һәм безнең әби олы яшьтә булгач газ кабызырга курка иде. Һәм менә сәхәр вакытында газны кабызып, аңа чәй җылытып бирү, ашарга җылыту ул минем вазифа иде. Шуңа күрә ул Рамазан ае бит инде ул бик кадерле ай һәр татарның йөрәгендә. Ифтар мәҗлесендә һәр кем бер тигез, гади шәкерттән алып академикка кадәр, әмма шулай да гыйлем аксакаллары фикере фәһемле. Татар өчен бердәмлек иң беренче урында булырга тиеш. Чөнки заманында менә шушы бердәмлек булмау аркасында без бик күп нәрсә югалттык. Дәүләтчелегебезне югалттык, дөресен әйткән чагында. Чөнки Тукай әйткәнчә, без моңа кадәр бер-беребезгә ук атып яшәдек. Менә шушындый бәйрәмнәр, менә шушындый чаралар, алар безне якынлаштыра, аңлашып яшәүгә юл ача. 1552 елдан соң төзелгән тәүге таш иман йорты Мәрҗани мәчете. Әлеге мәчетнең имам хатибы булган мәшһүр дин әһле, мәгърифәтче Шиһаб хәзрәт рухына багышлап ифтар мәҗлесе үткәрелде. Без менә Шиһаб Мәрҗанига булсын, Абдулла Тукайга булсын, башка хәзрәтләребезгә, Абдулхак Саматовка, Хәзрәт хәзрәт башкаларга, чөнки без татар халкыбыз горурланабыз, менә татарызда әйтем бар бит инде. Исәннәрнең кадерен белегез, үлгәннәрнең кадерен белегез дип. Кеше күркәм холыклы булып тормышта үз бәхетен таба ала, әмма без бу хакта онытып җибәрәбез һәм күп очракта сабырлык җитми. Сабыр булу өчен нинди дуга укырга кирәк? Дини китаплар сәхабәләр очрашып сөйләшкәннән соң бер-берсенә Гасыр сүрәсен укымыйча аерылып китмәгән дип искәртә. Иннал инсана лафи хуср илля аллазина аману ва амилус салихати ва тавасау бил хак ва тавасау бис сабр. Расулыбыздан сорагач ничек сабырлы булырга Расулыбыз Аслам әйтте, шушы вал аср сүрәсен укыгыз ди. Чөнки монда җәмәгать тирән мәгънәдә Аллаһ Тәала сабырлык турында әйтә. Иң беренчедән Аллаһ Тәала вакыт белән ант итә, вал аср. Иннал инсана лафи хуср. Һәр бер кеше ди хәсрәттә булачак. Илля аллазина аману, илля мәгәр iman китергән бәндәләр генә хәсрәттә булмаслар. Ва амилус салихат, һәм изгелек кылучылар кайгыда булмаслар. Ва тавассау бил хак, һәм изгелеккә чакыручылар кайгы хәсрәттә булмаслар. Ва тавассау бис сабр, һәм сабырлы кешеләр кайгы хәсрәттә булмаслар. Җәмәгатьул муслимин, без сабырлы булыйк. Әгәр дә авырлык килә, әгәр дә безнең нәфсебез чыга башлый, шул вакытта biz шушы сүрәне bir 10-100 мәртәбә укыйк. Һәм Аллаһ Тәала безгә сабырлык, түземлек, бәхет, бәрәкәт бирәчәк. Һәр барчагызга сабырлык һәм иман ныклыгы теләп, бүгенгә сау булашам. Тоткан уразаларыгыз кабул, киләсе бәйрәмнәр мөбарәк булсын.